3 декабрь халыкара инвалидтар көне билдәләнә. Бүген Сибай калаһының балалар иҗаты үзәгендә ошой канлы матур сара үтә. Бу көн байрам гына түгел, ярдәмгә мохтаҗ кешеләрне кайгырту һәм яхшылык эшләү көне лә. Байрам төсен алган сарала балаларды бай хикмәтле программа көтә ине. Яшь рәссамнар конкурсы, аквагрим, сенсорлы бүлмәле сеанс, фотозона, төрле уен конкурслары, флешмоб һәм дискотека. Бүген байрам акшамы? Акшана, Мәшәнәле. Безне сагын этләрсәнез. Тагы ни мәшәнә? Тагын бейне, еще фотографты. Балалар иҗаты үзәге педагогтары тарафыннан әзерләнгән төрле мастер-классларда балаларга охшаны. Улар ихласлап һәр төрле кул эшләрен башкардылар. Сарага Сибай калаһында яшәүче, физик мөмкинлекләре сикләнгән балалар тәрбияләүче гаиләләр, уларның укытучылары, тәрбиячеләре чакырылган. Укучыларыгыздан нимәгә өйрәндегез? Укучыларымда мин тырышлыкка, сабырлыкка, ныкышмалылыкка өйрәндем һәм тагыла безнең тормыштың шундай матур икәнлеге, матур тормыштың кадерен белергә, һәр тауган көнгә куанырга өйрәндем. Балалар безнең иҗади үзәк әзерләгән күстәнәскә куанышып, тик улар өчен оештырылган байрамдан дәрт ялкын алып, күтәренке кәефтә өйләренә таралышты. Бүген ябай көн түгел, көчле рухлы кешеләр көне. Бер-беребезгә карата ярдәмсел, мәрхәмәтле булайык. Тау-тау хәбәр өчен Арслан Мәхмүтов, Илнар Әлмөхәмәтов.